2017 елда Татар интернетында эшләп киткән әдәби марафон проектында мөслимлеләр бик теләп катнаша. 2022 елда Акбуенда үзләренең сабан туйларын оештырсалар, быел алар күрше районнары марафончыларында кунакка төштеләр. Сорман районыннан очрашуга язучылар, шагыйрьләр, коллектив белән марафонда катнашкан Сүнмәс ялкын фольклор ансамбле дә килде. Без инде һәрвакыт шатланып, куанып киләбез без. Матур җир, кешеләр әйбәт, үзләре әйбәт. Марафонга килгәндә инде марафонга байтак еллар катнашып киләбез. Беренче елларда без бик әз кеше булдык, 3-4 генә кеше булды. Инде күбрәк басымны ясадык китапханәчеләргә. Без 32 кеше бердәм булып бүген җыелышып, бергә килдек, үзебезнең концерт номерларыбыз белән, үзебезнең язучыларыбызны алып килдек. Әлмәтнең татар китабын сөючеләре зур бер команда булып тупланып, әйдәманнары Гөлия Җамалиева белән килгәннәр. 2017 елдан бирле әдәби марафонда катнашып, әдәби әйдәман булып торам. Һәм бүген инде әлбәттә без мөслимнәрне бик сагынып, машиналарга утырып, күп итеп килдек, күп кеше килдек катнашучылар, чөнки әдәби марафонның финалына бу соңгысына 28-гә 24 кеше чыкты. Бу әдәби марафонда катнашырга чакырам. Катнашыгыз, татар китапларын укыгыз, татар әдәбиятын яратып, җырлап яшәргә насыйп булсын. Бүгенге көндә Әлмәт шәһәрендә яшәүче якташыбыз Солавыз Мухан авылы кызы Синара Җиһаншина үзенең яңа гына табадан төшкән шигырен бүләк итте. Нәни кызчык булып кабат узам, балачакта йөргән күпердән, сиңа булган көчле яратуым, җырларыма күчәр күңелдән. Әмәкәй авылыннан татар теле укытучысы Гөлнара Хакимова әдәби марафонның һәрберсендә катнаша. Быел ул үз артыннан укучыларын да ияртергә ниятли. Әдәби марафонда инде без китаплар укыйбыз. Һәм үзебезнең артыбыздан китап укырга яратучыларны ияртәбез. Мин инде иң беренчеләреннән катнашучы буларак, шушы марафонда үземнең коллегаларымны да, дусларымны да үз артымнан ияртергә тырыштым. Без инде башта 30-га якын, әле республика буенча әле ул 30-га якын кеше генә башлап җибәргән булса, хәзер инде бик күп марафончы. Чарага язучылар, шагыйрьләр, башлап каләм тибрәтүчеләр, сәнгать итеп шигырь сөйләүчеләр дә килде. Бәйрәмгә кунак итеп чакырылган Фуат Садриев, Факил Сафин, Мөҗәһит Әхмәтҗанов, Роза Хәбибуллина, Лилия Садриева марафончыларга теләк тәкъдимнәрен җиткерде. Рүзәл Минхаҗев, Марсел Гыйльфанов үзләре иҗат иткән шигырьләрне сәхнәдән яңгыратты. Кешене кулга алу өчен аның хисләрен тәрбияләргә кирәк. Аны тәрбияләргә кирәк. Бу хезмәтне башкара сәнгать. Сәнгатьнең сүз сәнгать өлеше әдәбият дип атала. Әгәр дә шушы кешегә үзенең рухын уятырга ирек бирсәң, бу кеше зур эшләр башкара ала. Менә шуңа күрә һәрбер әдәби әсәргә карарга кирәк шушы күзлектән минемчә. Әдәби марафон проектының идея авторы оештыручысы Татнетның үстерү фондының башкаручы директоры Раил Гатауллин мөслим марафончыларына аларның әйдәманы Роза Маракинага рәхмәт хатлары, бүләкләр тапшырды. Әдәби марафон проектында мөслим районыннан катнашучылар елдан-ел арта бара, алга таба тагын да артыр дип ышанып калам. Һәм инде әлбәттә китап уку кирәк. Әгәр дә кеше китап укымый икән, аның тел байлыгы артмый, аның дөнья карашы киңәйми. Шуңа күрә әгәр дә инде үсеш үз алдына максат куйган икән, үсеш дип әйбәт, ул вакытта инде нәкъ китап уку белән кеше алга бара, үзенең уңышларына ирешә ала. Чарага килүчеләр хозурына театральләштерелгән күренешләр, мастер-класслар тәкъдим ителде. Сәхнәдән шигырьләр һәм җырлар яңгырады. Замана баласына әдәби китап укырга теләк уяту өчен яңа форматлар эзләмичә булмый. Әдәби марафонда әйдәманнарга алга таба тагын да зуррак бурычлар йөкләнә. Иң мөһиме татар китабын укучылар киммәсен. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.